Исәнмесез, мөхтәрәм таңшыр. Сез турыдан-туры эфирдә Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Төрки дөнья шәхесләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төрки дөнья шәхесләре тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышында танылган башкорт галиме түрколог Әхмәт Зәки Вәлиди туган турында сүз алып барабыз. Аны халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дугач Ипәк әзерләде. Әхмәт Зәки Вәлиди туган тузанлы киштәләрдә тарихны тикшергән галим генә түгел, шул тарихның җанлы агымын формалаштырган, бер кулында кылыч, икенчесендә каләм йөрткән гаять зур шәхес. Аның 1890 елда Башкортстанда салкын кыш көнендә башланган тормыш юлы биография гына түгел, милләтнең үзе хәтерен төзәтү өчен көрәш. Ул үткәнне бүгенге көнгә алып килүче һәм киләчәккә ышанып тапшыручы интеллектуаль күпер. Туганның фәнни дөньядагы иң зур инкыйлабы Себердән Урта диңгезгә, Венгриядән Бөек Кытай диварына кадәр таралган җәмгыятьләрне беренче тапкыр фәнни платформада Төрки дөнья тарихы исеме астында берләштерүе. Катанов һәм Бартоль кебек зур шәхесләр белән интеллектуаль элемтәләре аның карашын төбәк тарихнамәсеннән универсаль фәнни синтезга үзгәртте. Зәки Вәлиди туган Төрки дөнья тарихы төшенчәсен халыкара әдәбиятка беренче булып керткән кеше. Аның ярдәме белән бүген без бу киң география тарихын фәнни платформада тикшерә алабыз. Бу бөек галимнең хезмәт җимеше булган зур фәнни инкыйлаб. Аның тормышы гамәл һәм фәнни катгыйлык үрелеп барган сирәк эпик мисалларның берсе. Башкортстанның бәйсезлеге өчен Русия көчләренә каршы көрәшкәндә, хәтта пулялар һавада очып йөргән иң куркыныч мизгелләрдә дә ул атыннан төшеп кәрвансарайлардагы, мәдрәсәләрдәге яки зиратлардагы тарихи язмаларны күчереп алырга тырышты. Ул Русия җитәкчеләре белән дипломатик өстәл артына утырганда да, яки фронт сызыгында оешкан каршылык күрсәткәндә дә, аның шәхесен билгеләүче төп элемент хакыйкатькә омтылу иде. Галим булуы аның өчен уңайлы зона түгел, сугыш кырында ваз кичә алмаган намус бурычы иде. Әхмәт Зәки Вәлидинең тирәнлеге галим сыйныфыннан чыккан гаиләсе салган ныклы нигезләргә барып тоташа. Ул әнисеннән фарсы телен, әтисеннән һәм әнисенең абысыннан гарәп телен өйрәнгән. Шулай итеп, яшь чагында төп чыганакларга керү мөмкинлегенә ирешкән. Истанбул университетында эшли башлагач студентларына беренче лекциясе ультиматум үзенчәлегендә булган. Ул аудиториягә дөнья телләрендә язылган чыганаклар белән кергән. Тактага Төрки дөньяның зур картасын элеп куйган һәм үзенең мәшһүр шартын игълан иткән. Башта 7 тел, аннары тарих. Тарихчы төп чыганакларны үз күзләре белән өйрәнергә тиеш дип санаган Зәки Вәлиди түбәндәге телләрне алыштыргысыз дип күргән: инглиз, француз, немец, кытай, рус, гарәп һәм фарсы телләре. Туган үзе ышанганны ничек кенә булмасын якларга батырчылык күрсәтүнең иң ачык үрнәге. 1925 елда Төркиягә килгәч, кимәдән төшү белән аның беренче эше ашыга-ашыга милли китапханәгә барып, үзе кызыксынган кул язманың оригиналын карау була. Ләкин аның бу фәнни дөрестлеге 1932 елда беренче төрек тарихы конгрессында юллар аерылуга китерде. Туганның Рәшип Галипнең фәнни нигезсез тезисын тәнкыйтьләве академик яктан читләштерүгә сәбәп булды. Авропадан профессорлык тәкъдимнәренә карамастан, Туган һәрвакыт Төркиягә өстенлек бирсә дә, фәнни хакыйкатьтән тайпылмас өчен сөргенгә китүдән дә курыкмады. Мәшһәдтә Ибн Фатланның сәяхәтнамәсен табып, дөнья тарихын яктырткан бу даһи сәяси җилләргә карап юнәлешен үзгәртмәде. 1944 елда пантюркизм һәм туранчылыкта гаепләнеп кулга алынган һәм 10 ел төрмә җәзасына хөкем ителгән Зәки Вәлиди өчен төрмә туктап калу бетү урны түгел, яңа эшчәнлекләр урны иде. 1946 елда акланган Туган төрек тарихи методологиясының нигез ташы булган гомуми төрек тарихына кереш кебек хезмәтләрен шул тар камераларда өлгертте. 400дән артык басма һәм 40 томлык җыентык, хәтта рәшәткә артында да туктамаган ныклыкның, катгыйлыкның җимеше.
Әхмәт Зәки Вәлиди туган 1970 елның 26 июлендә вафат булды. Ул төрки дөньяны бер-берсенә тоташтырган күперләрне тарих фәне белән ныгытты. Бүгенге көндә аның бөеклеген аңлау, аны искә алу белән генә түгел, ул төзегән шул мәхәббәт күперләр аша үтәргә батырлык күрсәтү белән мөмкин. Мөхтәрәм тыңлаучылар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәк әзерләгән төрки дөнья шәхесләре тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышы ахырына якынлашты. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төрки дөнья шәхесләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.